Ни сәбәпле авылга кайттыгыз? Инде олыгайдылар бу вакытта. Өйдә кеше калмады. Балалар таралышты. Җиде бала үскән алар. Кайттың син ул вакыт ялгызмы әле? Ялгыз. Аһа. Яшь җегет, шәһәр җегете авылга Аһа, авылга кайтты. кайтты. Аһа. Аһа. Менә Сания апаның белән ничек таныштыгыз? Ул бит Олы Ачасырда, ә сез Мулла Илендә. Әллә туры килде шулай. Ничек килә соң ул? Ул бит инде Ага. Күз төшмичә инде сразу утыра Сания апа чибәр, түгәрәк кенә. Бик батыр ие. Җомры. Аһа. Нәрсә дип уйлап куйдың беренче Сания апаны күргәч? Сразу әйттем, бит мин икән бу. Вакытларда юллар да юк бит әле. Аһа. Әле кая төрлеме ягына әйләнеп Ә, йөри дирик. Сания апа Ачасырда яши идеме? Ачасырда ие. Уже күчтем нигә? Газга. Газда 20 ел эшләп чыктым. Лаеклы ялга чыктыгыз инде. Әйе. Инде хәзер ел. 5 ел булды инде. Ничек соң? 5 ел була. Э, ни ялда? Бик әйбәт ял итеп була. Вакыт кына юк. Ял итми инде. Ял итергә вакыт кына юк. Шулай итергә вакыты юк. Эш бетми өйдә дә, күршеләрдә дә.